Ознакайым, синде йөрәк җылым, нишәмә җыр сиңа язылган. Һәр кайсысы бәгырьләрдән өзелеп, җиһан мөнбәренә сузылган. Вакыт аргамагы алга чабып, йөгертсә дә көткән бәхетем, син барыбер минем туган җирем, мәңге газиз алтын тәхетем. Ургып чыккан кара алтын ягы, тырыш халкым, тугры юлдашым. Дингә өндәп, кыйблабызны турлый, мәчетләрдән азан тавышым. Бездә аваз салган Нәҗибәбез, Әсхәр абый, Илдус, Нурыбыз, Зәйнәп җырларына лаеклыбыз, мең сәләтле Ознакайыбыз. Ознакаем, сиңа йөрәк җылым, җан түремнән тора ургылып, чын бәхет ул туган җирдә яшәү, зур тарихта тамчы моң булып, бәгырьләрдә туар җыр булып.